ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أغمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең иксез-чиксез ризыклары, нигъмәтләре белән безләрне туктаусыз тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән, ихластан әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәрвакытта ирешеп барып торсалар иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы җомга көннәрендә изге булган җомга көннәрендә Шушы ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, иманнарыбызны куәтләргә, изге Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең сүзләре белән вәгазьләнеп, тәкъвалыкларыбызны арттырырга һәм шуның белән гамәл кылырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Чөнки Аллаһ Раббыбыз әйтә мөэмин мөселманнарны мактап, «Вәлләзина иза зуккиру би аяти раббихим ләм яхирру алейха сумма ва гумьяна». Әгәр дә аларга ди, Аллаһ Тәгаләнең сүзләре искә төшерелсә, Аллаһ Тәгалә шулай әйтте. Аллаһ Тәгалә шунардан тыйды. Аллаһ Тәгалә шушынарга әмер итте. Яки әйтте дип әйтелсә, зукираллаһ. Зуккиру би аяти раббихим. Раббылары Аллаһ Тәгаләнең Коръәндә әйткән сүзләре искә төшерелсә, ди, ләм яхирру галәйһә суммән вә гумьяна. Ишетмәгән кешеләр шикелле яки сукырлар шикелле булмаслар, ди. Йөз чөермәсләр, ди. Ишетмәгән шикелле китеп бармаслар, ди Аллаһ Раббыбыз әйтә, мөэмин мөселманнарны мактап. Ни өчен, җәмәгать? Моның бер сәбәбе бар. Сәбәбе, кешенең нең кешенең күңеле, калебе, күкрәге киң булу аркасында. Әгәр берәүгә, ди, Аллаһ Тәгалә яхшылык теләсә, туры юлга күндерергә теләсә бер бәндәне, милләтенә карамыйча, кирәк ул урыс булсын, без бит инде татарлар мөселман дип йөрибез, кирәк урыс, кирәк башка милләт булсын, бөтенләй аңламый торган кешегә дә, гарәп телен аңламый торган, синең телеңне аңламый торган кешене Аллаһ Тәгалә калебен ача. Ача гына түгел, киңәйтә. Менә без җәмәгать укыйбыз Шәрх сүрәсен. Аны күбебез белә. Әләм нәшрах ләкә садрак, ди Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә әйтә, без синең, ди, күкрәгеңне киңәйтмәдекме, ди. Аллаһ Тәгалә үзенең исламын, динен, тәрбиясен кертергә теләсә кешенең эченә, анда анда баштан урын ясый, урынны чистарта. Менә без әгәр дә берәр нәрсә кертергә теләсәк, берәр бинага, берәр бүлмәгә, баштан аны киңәйтәбез, чистартабыз, урын ясыйк әле дибез. Керә торган ишекләрне дә киңәйтәбез, бүлмәләрне дә киңәйтәбез, кирәкмәгәннәрне чыгарабыз. Аллаһ Тәгалә әгәр дә кешегә яхшылык теләсә, иң беренче аның калебен чистартам, ди. Менә шушы калебне чистартканнан соң, Аллаһ Тәгалә шушында сала үзенең иман, ислам, дин дигән шушы олы нигъмәтләрне. Әгәр берәүгә Аллаһ Тәгалә яхшылык теләсә, дөньяда җәмәгать күп кешеләргә Аллаһ Тәгалә байлык бирә. Яки зур югары урыннар, дәрәҗәләр бирә. Ләкин бу Аллаһ Тәгаләнең аларга яхшылык теләвен аңлатмый. Бу нигъмәт. Барысына да бирә ул аны. Ләкин әгәр дә берәүгә Аллаһ Тәгалә яхшылык теләсә, аны туры юлга күндерә. Аллаһ Тәгалә әйтә Ән'ам сүрәсендә, Әл-Ән'ам сүрәсе 125 нче аятьтә. Фәмән юридиллаһу ән яһдияһу, берәүне Аллаһ Тәгалә дөрес юлга, туры юлга күндерергә теләсә, ди, Фәмән юридиллаһу ән яһдияһу яшрах яшрах садраху лил ислам. Ислам динен аның күкрәгенә урнаштырыр өчен аның күкрәген киңәйтә, ди. Күңелен киңәйтә. Менә җәмәгать без еш кына сөйләшкән вакытларыбызда әйтәбез кешеләр хакында. Бигрәк киң күңелле кеше инде дип. Каян беләбез аның киң күңелле кеше икәнлеген? Аның чырае ачык. Баргач, ул сине ачык йөз белән кабул итә. Аның өе җәмәгать тар, күңеле киң. Тәмле теле хазинәдә булган бөтен әйберен куя. Берәр ярдәм сорап килсәң, эш коралымы, башкамы, рәхим ит. Һәр вакытта ярдәм кулы сузарга әзер. Киң күңелле кеше дип әйтәбез. Каян килгән бу зур нигъмәт анарга? Аллаһ Тәгаләнең бу бәндәнең күңелен киң кылуы. Ә кайбер кешенең күңеле тар була. Килеп керәсең, өе зур. Бәлки берничә этаж. Якты. Нурлы. Ләкин кешесе чыга, аның йөзе чытык. Аның күңеле тар, аның өе, киң булган өе, матур булган, киң булган өе сине сыйдырмый. Ни өчен? Чөнки күңел тар. Җәмәгать, ни өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең күңеле киң булды? Фәкыйрьләр килә, борып җибәрми. Үзендә булмаса да, Күңелен генә күтәреп булса да җибәрә яхшы сүз әйтеп. Үзендә юк, бер нәрсәсе дә юк бирегә. Яхшы сүз әйт. Яхшы сүз әйт ди, үзе яхшы сүз әйтә. Яки башка кешегә җибәрә, ул синдә сиңа кирәк булган әйбер башка кешедә бар. Дип әйтеп башка кешегә җибәрә торган була. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва әммәс-саилә фәлә тәнһар." Сораучыны куып җибәрмә ди. Гади генә бер кеше яки бала, яки берәр хезмәтче килеп кулыннан тотып, минем шушындый йомышым бар иде дип, кулыннан тотып алып китә ала торган булганнар пәйгамбәребез. Син кем булдың соң әле, мине ник йолкыйсың дими. Фәкыйрьләр белән утырып ашый. Фәкыйрьләр белән утыра. Балалар белән уйный. Хатыннарына яхшы мөгамәлә кыла. Начарлыкка яхшылык белән җавап кайтара. Нәрсә өчен киңле күңеле киң булганга күрә, Аллаһ Раббыбызның нигъмәте булганга күрә, бөтен кешегә карата ачык чырайлы, ачык йөзле. Менә бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шуңа күрә дә, әгәр дә исламны, әгәр дә Аллаһ Тәгалә кешенең күңеленә салырга теләсә, Аллаһ Тәгалә аның күңелен киң кыла ди. Әлбәттә, кешенең күңеле никадәр киңрәк, шуның хәтле ислам дине сыя. Таррак булса, әзрәк сыя. Кайбер кешенең бөтенләй кысылган була. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз әйтә, күңелен киң кылам ди. Шәрх киңәйтү дигән сүз. Менә без җәмәгать әгәр берәр хәдисне әйтсәк тә, Тыңлаучылар яки сөйләүче әйтә, мин сезгә хәзер шушы хәдисне нәрсә кылып бирәм ди? Шәрх кылып бирәм ди. Шәрх аңлатып, киңәйтеп аңлатып бирәм ди. Шәрх. Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең бик зур олы рәхмәте кешенең күңелен киңәйтүе. Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәребезгә әйтә, Әләм нәшрах ләкә садрак? Без синең күңелеңне киңәйтмәдекме дип сорау бирә. Бу җәмәгать ассызыклап Аллаһ Тәгаләнең әйтүе, без синең күңелеңне киңәйттек дип. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең күңелен Аллаһ Тәгалә мәгънәви рәвештә дә һәм хисси тоя торган рәвештә дә чистарткан. Сахих булган хәдисләрдә килә, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм калебен Аллаһ Тәгалә киңәйтә, чистарта, иман нуры белән тутыра, хикмәт белән, мудрость, хикмәт белән тутыра. Сахих хәдисләргә таянып әйткәндә, ике тапкыр. Беренчесе бала вакытында. 4 яшь чамасы вакытында. Пәйгамбәребезнең икенче әнисе, сөт әнисе, аны имезеп үстергән әнисе Халимә аны үзенә ала. Әминә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әнисе Әминә тапшыра аны бәдәви гарәпләренә. Чөнки бик чыныгып үсә торган булганнар. Бәдәви гарәпләрендә тәрбияләнгән балалар. Бәну Сәгъд дигән кабиләдәге хатынга пәйгамбәребезне әнисе тапшыргач, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушында кечкенә сарык бәрәннәрен көтеп йөри, көтүдә. Шул вакытта балалар белән Хәлимәнең балалары белән уйнап йөргән вакытында Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Әнәс ибн Малик тапшыра радияллаһу анһу шушы хадисне, ике кеше килде ди, ап-ак киемнән ди. Мине ектылар ди, җиргә яткырдылар ди. Бугаздан алып, корсакка хәтле эчен ярганнар. Калебемне, йөрәгемне алдылар ди. Һәм алтын тазга салып китерелгән зәмзәм суы белән йөрәгемне юдылар ди. Йөрәгемнән ди кап-кара канны ди чыгардылар да ди, әйттеләр ди. Менә бу шайтанның синдәге өлеше иде, дип әйттеләр ди. Ягъни шайтан шушы кан кисәге, шушы пычраклык аркасында сиңа һөҗүм итә ала иде. Ягъни шуннан соң ул бетә, чистартканнан соң. Киредән куйдылар ди. Ягъни җәмәгать кайчан 1400 ел элек пычаксыз, менә хәзер әйтәләр, лазер белән ясыйлар ди. Пычаксыз. Җәбраил галәйһиссәлам пычаксыз операция ясап, пәйгамбәребезнең калебен чистарта. Кире куя. Халимәнең балалары йөгереп киләләр, үтерделәр Мөхәммәдне дип. Йөгерешеп киләләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең йөзе үзгәргән, агарган, курыккан бала бит. Һәм Әнәс ибн Мәлик әйтә, шушыны сөйләгән вакытта, ди, Пәйгамбәребезнең, ди, шушындагы, ди, күкрәгендәге җөен күрдем, ди, шов. Җөен күрдем, ди. Кансыз, пычаксыз шушындый рәвештә операция ясыйлар. Аллаһ Тәгалә үзенең пигамбәрен саллаллаһу галәйһи вә сәлләм яшь вакытыннан ук ислам динен кабул итеп, бөтен яхшылыкны, ислам динендәге бөтен әдәпне, бөтен әхлакны, Бөтен динне, иманны, тәкъвалыкны, нинди бар, бөтенесен дә сыйдырсын өчен чистарткан Аллаһ Тәгалә, әзерләгән пигамбәрен, үзенең пигамбәрен, яшь бала вакыттан. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, Әләм нәшрах ләкә садрак, без синең күңелеңне чистартмадыкмы, киңәйтмәдекме, ди. Вә вадагна ганка визрак. Һәм без сине, ди, борчып тора торган Шушындый борчуларыңны, гөнаһларыңны, ди, өстеңнән төшердек, ди. Шушы чистарту белән Аллаһ Тәгалә өстеннән төшерә. Әлләзи әнкада заһрак. Әлләзи әнкада заһрак. Хәтта ул борчуларың, ди, гөнаһларың аркасында синең аркаң, ди, авырта иде, ди, аркаңа авыр иде, ди. Җәмәгать, без моннан беләбез, димәк, әгәр дә кешедә борчулар булса, кайгылар булса, гөнаһлар булса, ә пәйгамбәребез бер вакытта да зур гөнаһларны эшләмәгән. Бер вакытта да, пәйгамбәрлеккә хәтле дә аннан соң да. Шушы гөнаһларны да сизгән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Кечкенә булган, вак булган гөнаһларны да сизгән. Анардан да Аллаһы Тәгалә аны чистарткан, паклаган. Шуннан без беләбез, әгәр кешенең күңеле чиста булса, пакь булса, ап-ак киемле кеше булса, мәсәлән, бер кечкенә генә бер тап төште икән, ул аның өчен борчыла башлый. Тиз генә юарга. Без аны чистарттык, ди. Синең, ди, аркаңнан, ди, аркаңнан төшердек, ди, ул авырлыкларны, ди, ул гөнаһларны, ди. Менә урыслар әйтәләр, җәмәгать, шушылай дип әйтте дә, шулай дип эшләдем дә, бурычларымны гафу итте дә, ул кеше мине гафу итте дә, минем өстемнән тау төшкән кебек булды, как гора с плеч дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә коткарган бөтен гөнаһлардан пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Нәрсәдән башланды? Күкрәген пакълаудан, чистартудан. Әлләзи әнказа заһрак вә рафәгънә ләкә зикрак. Шуннан соң, ди, без синең, ди, исемеңне, ди, искә ала торган иттереп, ди, күтәрдек, ди. Бөтен дөньяда җәмәгать, миллиард ярым мөселман, бөтенесе дә пәйгамбәребезне искә алалар. Әттәхияттә булсын, салаватта булсын, азанда булсын, камәттә булсын, Гел пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмне бер туктаусыз искә алып торалар дөньяда. Җәмәгать бу пәйгамбәребезгә генә әле кагылмый җәмәгать. Әгәр дә адәм баласы күңелен киң кылып, Аллаһ Тәгалә аның күңеленә исламны салып, шушы кеше ислам дине белән Аллаһ кушканча яшәсә, аның бөтен максаты Аллаһ ризалыгы булса, Аллаһ Тәгалә аны шушылай ук башка кешеләр арасында күренекле кыла икән. Башка кешеләр арасында күренекле кыла, ягъни оныттырмый башкалар тарафыннан. Вә рафәгънә ләкә зикрак. Аннары әйтә, фә иннә мәгәл гусри юсран, иннә мәгәл гусри юсра. Дөреслектә авырлыктан соң җиңеллек килер, ди. Авырлыктан соң җиңеллек, ди. Ике тапкыр әйтә. Җиңеллек килә, кайчан, әгәр дә кешенең, ди, калебе киң булса. Шуннан башлана җәмәгать. Фә изә фарагта фансаб. Шәрх сүрәсенең ахыры. Әгәр дә берәр буш вакытың булса, ди, әзрәк гыйбадәт кылдың, дөнья эшләреннән әзрәк бушадың, фәидә фарагтә фансаб, шунда ук икенче файдалы булган яки дөньяви, яки дини булган. Файдалы эшкә тотын, ди. Вакытыңны бушка уздырма, ди. Фәидә фарагта фансаб. Шунда ук тотын икенче эшкә. Ягъни ял итмә дигән сүз түгел. Вакытыңны бушка уздырма. Фәидә фарагта фансаб ва иля раббика фаргаб. Раббың Аллаһ Тәгаләгә таба ашкын, омтыл, аның ризалыгы өчен гамәл кыл. Нәрсәне аңлата бу җәмәгать? Шулай эшләсәң, калебеңнең киңлеге саклана, калебең, күкрәгең тараймый, эчең пошмый, сине борчулар, хәсрәтләр әллә нинди, киләчәктә шулай булмас микән, болай булмас микән, чирләмәм микән, үлмәм микән, әнә тегесе дә үлгән, бусы да үлгән, миңа да килмәс микән, мин дә чирләмәм микән, дип әйтеп, төрле борчулар, хәсрәтләр сине Чолгап алмый, чөнки Аллаһ Тәгалә синең калебеңне чистартты. Чөнки син тәкъдиргә ышанасың, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә ышанасың. Шуның өчен җәмәгать бу иң зур бәхет кешенең калебенең киң булуы. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы калебләребезгә салынган иманны, динне, Диннең, иманның, тәкъвалыкның, гыйлемнең кадерен белеп, калебебезгә салынган шушы нигъмәтләрнең кадерен белеп, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең холкы белән холыкланып, тәрбияләнеп, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә үзенең һидаятеннән аерылмаган хәлдә яшәүне ахыр сулышларыбызга хәтле насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Акулу каули һаза ва әстәгъфируллаһа ва ләкум ва лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Икенче тапкыр Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең калебен үзенең янына күтәрелер алдыннан, Миграҗ кичәсе алдыннан паклый. Тагы бер кат. Әгәр берәр кеше янына барырга теләсәк, һич югы кунакка барырга теләсәк, кеше өстен башын караган шикелле, чистарынган, юынган, ислемайлар сибенгән, яхшы киемнәр киенгән шикелле әзерләнә башлый. Яки кунакны кабул итәргә әзерләнгән вакытта да шушы ук хәл. Чистарта, паклый, әзерли. Аллаһ Раббыбыз әзерли үзе белән очрашырга пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи ва саллям. Бухари һәм Муслимдә килә шушы хадис Әбу Зәрдән радияллаһу анһу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, өемдә ди, яткан вакытта өйнең түбәсе ачылды ди. Өйнең түбәсе ачылды, ди. Һәм төште, ди, фәрештә, Җәбраил алейһиссәлам. Күкрәгемне ачып, ди, калебемне, йөрәгемне юды, ди. Һәм алтын табак алып килде, ди. Эче тулы, ди, иман һәм хикмәт, ди. Шушы иман һәм хикмәтне, ди, эчемә, ди, тутырды, ди. Һәм шуннан соң, ди, япты, ди. Шушыннан соң инде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Аллаһ субханаһу вә тәгаләнең хозурына аша, ягъни күккә күтәрелә. Бу да җәмәгать нәрсәне аңлата? Аллаһ Тәгалә янына киткән вакытыңда, мөмкин кадәр чистарынган хәлеңдә, нәфесеңне паклаган хәлеңдә китәргә дигән сүз. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Кад әфләхә мән зәккәһә. Котылды шул кеше ди, үзенең нәфесен, калебен паклаган кеше ди. Вә кад хаба мән дәссәһә. Харап булды ди, пычраткан кеше ди. Нәрсәләр белән пычратып була, җәмәгать? Зур гөнаһлар белән, көнчелек белән, тәкәбберлек белән, монафикълык белән, саранлык белән, масаю, мактану белән, ягъни Шушындый начар сыйфатлар белән үзеңнең калебеңне пычратып була. Пәйгамбәребезнең калебен Аллаһ Тәгалә бөтен шушы авырулардан паклаган. Шуңа күрә җәмәгать Муса галәйһиссәламне дә Аллаһ Тәгалә Фиргаун янына җибәргән вакытта Муса галәйһиссәлам дога кылган. Рабби, Рабби шрахли садри, эй Раббым, калебемне, күкрәгемне киң кыл. Авырлыкларга түзәргә, мәшәкатьләргә сабыр итәргә миңа ярдәм бир, киң күңелле кыл, Раббым, мине дошманнар каршысында. Дип әйтеп дога кыла. Вә яссир ли әмри һәм эшләремне җиңел кыл ди. Әгәр Аллаһ Тәгалә кешенең калебен, күкрәген киңәйтсә, аны иман белән, нур белән тутырса, җәмәгать, аның эшләре җиңел була. Әгәр дә җәмәгать кап-караңгы бер бүлмә булса, ул бүлмә киң булса да, менә шушы мәчет шикелле киң, ләкин әгәр дә ут сүнсә, кап-караңгы булып, дөм караңгы булып калса, ул урын тарая, нур булмаганга күрә, җәмәгать. Әгәр дә нур булса, яктылык булса, кеше үзен иркен хис итә, рәхәт хис итә. Шуның өчен Аллаһы Тәгаләнең күңелебезне киңәйтеп, иман нурын салуы бу Аллаһы Тәгаләнең иң зур нигъмәте, иң зур рәхмәте. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы нурны сүндермәсә иде. Калебләребездәге иманны куәтләсә иде, тәкъвалыкларыбызны арттырса иде. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Кыямәт көннәрендә вәгъдә кылган Фирдәүс җәннәтләрендә дә бергә очрашып шушында мәңгегә калуны насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Инналлаһа вә мәләикәтәһү юсаллуна галән нәби йә әййүһәлләзинә әмәнү саллу галәйһи вә сәллимү тәслимән кәсира. Аллаһуммә салли галә Мухәммәд вә галә али Мухәммәд كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.